Шушы бүлмәне тынчытып утыралар. Ашарга кирәк бит инде югыйсә. Эй, хөрмәтле студентлар! Джипларыгызны кырыйгарак алыгыз әле. Безнең десятка урында калмады. Мескен студентлар. Әйе, коллега. Ага, экзамен да инде. Кая булсын. Юк, ялга бармадым, нинди жал? Юк, машинада алыштырмадым. Юк, юк. Син нәрсә кая алыштырасың? Быел бит институтка ЕГЭ белән кабул иттеләр. А, шулай булгач. Ну, давай пока. Следующий. Сән, профессор. Исәнмесез. Фамилия? Гильфанов. Нинди курс? Доллар 29,76 тиен, евро 43,87 тиен, профессор. Нәрсә үзең җырдың? Соң беренче сорауга дөрес җавап бирдем бит. Кая дөрес булсын, мин сиңа кайсы курста укыйсың дип сорадым, ахмак. Э, бишенчедә. Әйдә билет ал. Ну? Профессор. А? Икенчесен алыйм әле. Ну, ярар, ал. Имеешь право инде урысча әйткәндә. Ну? Кая киттең? Туктале. Соң икеле бит җавап белмим. Тукта, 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 Гильфанов. Син бит нәрсәдер эзләдең, димәк, нәрсәдер беләсең. Беләм, профессор. Ну, тагы берне алып кара әле. Өченченеме? Ну, өченчене инде. Өченчене. Ага. Ә, тукта, тукта. Нәрсә актарасың? Өченче билетны эзлим, Соң мин сиңа профессор. по порядку өченчесен ал дигән идем. Соң мин дә өченчене эзлим бит инде. Туктал, утыр әле. Нәрсә, өченче билетны беләсеңмени? Әйе. Әле ул, нә, өченче билет. Билет номер өч. Медицина спиртының структурасын һәм коэффициентын билгеләгез. Әзерләндеңмени? Профессор, төне буе әзерләндем. Исе килә шул. Ну, ярар, җавап бирегез. Медицина спиртының составына керә углерод, водород һәм су, профессор. Дөрес. Дөрес, профессор. Суның формуласы? H2O. Ничек? Ике тәлинкә H и O. Ярар, алса практик эшкә күчәбез. Молодец. Практик. Менә монда колбаларда чертеп карыйм. Нәрсә икән определять итәрсең. Ярар. Әке, пәке, кыек, сәке. Эчергән, профессор. Ну, эчәргә инде. Профессор, моны бит инде болай гына эчеп булмый, берәр тост кирәк. Мин тост белмим. Үзем әйтәм, профессор. Әйдә. Тотыгыз сүздә. Менә борын-борын заманда яшәгән ди бер патша. Аның булган бер матур, чибәр кызы. Һәм патша кызы кияүгә чыкканчы бала тапмасын дип, аны бикләп куйган бер биек манараның иң биектәге бер бүлмәсенә. Ага. Ләкин 9 ай үткәч, кыз барыбер бала тапкан. Тукта, тукта, тукта. Мин менә шушы пробирканы, профессор, түбәдә яшәүче пропеллерлы Карлосон өчен күтәрәсе килә. Әйдә, профессор. Тукта әле, син нәрсә? Нәрсә монда тоз күтәртеп утырасың профессорга? Ну? Профессор, су бит бу. Менә су эләккән. Тапкансыз нәрсә Су эләккән. Әке, пәке, кыек, сәке. А, а. Менә, профессор, менә монысы экстра этиловый спирт инде. Дөрес. Соотношение 70-кә 30. Ага. 70 проценты су, 30 проценты спирт. Туктале, ничек инде алай? Тагы спиртны разбавить иткәннәр, ә? Сезнең группамы? Юк, профессор, безнекеләр түгел. Безнекеләр калдырмас ие. Ярар. Әле, монысын тагы әйт тә. Ну, профессор, моны бит инде бер жетоннан әйтәм сезгә. Ну, давай әйтеп кара. Ну. Профессор, без бит әле халык иҗатын узмадык. Самогон бит бу. Дөрес. Ничек инде формуласы? Нәрсә булсын инде? Карлыган бар инде, чүпрә һәм шикәр. Әз генә жасмин кушылган инде. Тукта, жасминны каян белдең син? Соң үзегез куа торган самогон бит. Утыр әле монда. Син каян эчтең әле мин куган самогонны? Соң түбәгезне япканда чирттегез бит. Тукта әле, син дә шунда идеңмени? Әйе. Менә шул сез җавап киткәннән очып китте инде ул. Хәзер кайтканы юк әле һаман. Соң түләү ничек булды? Чуы да шулай булды инде, профессор. Ярар, бер дүртле куям мин сиңа бәлки. Профессор, ашыкмагыз. Миңа дүртле кирәк түгел, миңа бишле кирәк. Стипендия аласы килә бит, ә? Ул һәркемдә аласы килә. Син кемнеккә укыйсың әле? Гинекологка. Ну, гинеколог булгач, бер сорау сиңа. Нәрсә ул беременность? Беременностьны, профессор, уку белән чагыштырып була. Вакыты 9 ай, но 2 айдан соң күңелне болгата башлый. Дөресме, профессор? Дөрес. Туктале. Гинеколог Гильфанов, гинеколог Гильфанов. Синең әтиең гинеколог түгелме? Минем әти дә гинеколог, бабай да гинеколог. Без нәселебез белән гинекологлар. О, нишләп алай ул? Соң эше шәп, эшләп туя алмыйбыз. Хәтта әти эштән соң да калып эшли. Туктале, Гильфанов, Гильфанов. Что-то фамилияң бик таныш. Син практикада кайда булдың? РКБда? Точно. Сиңа бит жалоба килде РКБдан. Нәрсә, нәрсә булды? Ат хайван, а? Нәрсә? Син чирләр кабул иттеңме? Иттем. Нигә син 70 яшьлек әбигә беременный дип чыгардың, а? Эй, профессор, мин аңа бит балага уздыгыз димәгән булсам, аның гомере буе очкылык тотуы бетми. Гел менә дип утыра. Сразу беттеме? Сразу бетте, профессор. Ну ладно, давай. Илфаров молодец. Менә шулай врач практикасында төрле хәлләр була. Профессор. А? Эчертүен эчерттегез, шырпыда бирегез, мин тартып җибәрим. Күрсәтәм мин сиңа хәр тарттың, мә! Вон отсюда! Профессор, гафу итегез, теге өченче билетның икенче соравына тагын җавап биреп Менә булмас. җавап бирәм мин сиңа хәзер күрдек белән. Сау булыгыз, профессор. Менә һәр семестрда бер студент исереп чыгып китә инде. Өченче билет белән. Следующий. Исәнмесез, профессор. Болай ничә әле Матуркаева? Син Матуркаева киенеп бетмәдеңме, чишенеп бетмәдеңме? Мин профессор, өйгә кайтып җитмәдем. А, әзерләндеңме соң дәрескә? О, профессор, профессор, әзерләндем, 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 профессор. Өч күлмәк киеп карадым. Сезгә ошасын дип, дүртенчесен, менә сезнең галстукыгызга туры китереп сатып Ой, нык туры алдым. килгән бу. Туры килгән бит, профессор. Аллай, Туры Матуркаева. килгән. Ай. Профессор, профессор, ну, Матуркаева, син ничек? балык җәтмәсеннән качтың мәллә соң? Нәрсәләр кидең син, а? Профессор, А? профессор, күтәрелдеме? Нәрсә? Кәефегез? Матуркаева, минем инде хәзер кан басымы гына күтәрелә. Так. Билет алыгыз әйдә. Профессор, профессор, бәлки билетны үзегез алырсыз? Мин сезгә ышанам. Хәзер Матуркаева алабыз. Анысын түгел, анысын түгел. Менә, менә, менә монысын алыгыз. Нинди билет, профессор? Матур билет, Матуркаева. Укыгыз, Бишенче билет. профессор. Кешенең кайсы әгъзасы үз халәтеннән өч тапкырга зурая? Ә сез пошляк, профессор. Бу сорауга бит инде сез үзегез дә җавапны беләсез. Матуркаева, син уйлаган ха-ха түгел шул. Кешенең ашказаны өч тапкыр зурая. Кисеп аталар, шарт зурая. Матуркаева, менә синең кебек блондинкаларның 68 процентының башы эшләми. 20 процентының мие юк. Син кайсы процентка керәсең? Мин, профессор, калган 12-сенә керәм. Минем сиңа бер үтенечем бар. Теләгем бар. Синең бүген кич белән, иртәгә кич белән вакытың бармы? О, профессор, буш кичләрем бик күп. Шулаймыни? Алайса, бүген кич, иртәгә кич. Минем дәресләрне укы әле зинһар. Нәрсә, профессор, минем әзерләнгәннәрем сезгә ошамадымыни? Бик ошады, матуркай, шулай да көз көне тагы бер әйләнерсең әле. Яфраклар койгач. Яра, профессор, хәзер деканга кереп карыйм әле. Бәлки ул минем җавапларымны укый белер. Эй, матуркаева, декан да инде 5-6 ел укымый хәзер. Y ahora me muero de amor si no estás. Me muero y no puedo. Әйе, җан кисәгем. Әйе, киләм, киләм бүген, киләм. Обязательно киләм, өйгә кайтмыйм. Әйе, настроение әйбәт. Канны кыздырып чыгып киттеләр. Яшьләр бит монда. Ярар, ярар, ярар. Көт, яме, пока. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. А следующий. Ла-ла-ла. О, кемнәр килгән? Явление Христа народу. Молодец. Әйтәм, көннәр җылытты. Син килгәнгә икән. Үзгәргәнсең. Ну, сине бөтенләй үк намуссыз кеше дип әйтеп булмый, конечно. 5 елга бер тапкыр булса да килдең. Ну, молодец, молодец. Намуссыз кеше дип әйтеп булмый. Утыр, әйдә, зинһар. Утыр. Син инде хәзер билет алып, билет алып, экзамен бирүләрен оныткансыңдыр. Мәсәлән, менә кеше кайсы мие белән уйлый дигән монда. Менә. Ярар, ярар. Нәрсә, бишле кирәк? Диплом кирәк, да? Искә төште. Башыңда эшли икән әле. Ярар, куярым мин сиңа бер бәләкәй бишле. Миндә күп ул, бушка. Дипломын да бирермен. Дөрес, кызылны түгел, зәңгәрне. Беләсеңме, син аннан кая җибәрәм? Шатланма, мин сине иң ерак, иң ямьсез, иң беткән, иң пычрак, иң ямьсез бер авылның медфельдшерский пунктына зам, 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 главврачаның зам итеп җибәрәм. Чөнки главврач юк. Мединструментлардан бер колаклы финдоскоп калган. Аңладыңмы? Зарплата 5000 ярты елга. Менә шунда барасың. Хотя юк. Мин сине анда җибәрмим. Анда син анда сиңа рәхәт була. Мин сине армиягә җибәрәм. Әй, армиягә! Син хәзер рестораннарда иснәп йөргән шәраб исләрен, хатын-кыз духы исләрен онытып, ыштыр исләрсең генә. Ә? Ә, сиңа? А? Да. Аннан соң полный пикировка. Вперед за Россию! Ура! Та-та-та-та-та-та-та-та! Та-та-та-та! Шунда барасың! Бетте сүзем. Сүзең беттемени? Әтей. Әйе. Миңа бишле кирәк. Диплом кирәк, син дөрес әйтәсең. Ләкин мин монда үзем генә килмәдем. Менә үзем белән дүрт фотография алып килдем. Карале, син монда менә үзеңнең яшь, чибәр сөяркәң белән ресторанда. Монда син аның белән шашлыкта. О, читтә туган братишка. Күренеп тора, бер фабрика ясаган. Минем яраткан фотография. Син моның белән уже номерга кайтканың тегенең белән. Менә ничек карарга? Былаймы, былаймы? Ә? Скалолаз. Менә сайла. Сайла. Шушы фотографияләрнең кайсысын әнигә күрсәтмибез? Сайла. Ир кайсы мие белән уйлай? Армиягә, значит, да? Мин армиядә. Да, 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 да. Ә син монда үзеңне яшь сөяркәң белән та-та-та-та-та-та-та. За Россию, за Родину. Әни, үзе генә җылый. Аның газиз баласы армиядә. Ыштырыйсный. Ну, ярар, әти, ярар. Мин сиңа үпкәләмим. Ни әйтсәң дә, син дә ир, мин дә ир, аңлыйм мин сине. Ә бу фотографияләрне мин алып китәм. Мин бит әле, мин бит әле профессор малае, мин аспирантура бетерергә тиеш бит. Ничек? Кстати, син онытмадыңмы мин бүген нинди көн икәнен, әти? Ә? Эй, әти, оныттыңмыни? Бүген бит әнинең туган көне. Эй, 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 әти. Беләсеңме нәрсә эшлибез без синең белән хәзер? Син менә минем бу зачетный книжканы аласың да, бөтен фәннәрдән бишле куйдырасың да, кич белән алып кайтып, әнигә күрсәтәсең, кара, хатын, безнең малаебыз бөтен фәннәрдән бишлегә генә укый дип мактанасың. Эх, сөенәчәк әни. Ну, ярар, кит. Пока, кичкә хәтле. Да, кстати, әйтергә дә онытып торам. Теге, беткән генә фельдшерский пунктның зарплатасын хәзер үк бирә алмассың микән? Долларларда. Үзем өчен түгел, әтей. Әнигә бүләккә. Яра, чәчәкләрне үзең. Әтей, ник болай агардың? Без сине яратабыз. Берәр нәрсә була калмасын, әти, хуш. Кичкә хәтле. Хуш, әти, хуш. Исәнмесез, профессор. Беләмова, бишенче курс. Вообще-то минем хатын январьда гына туган. Шулаймыни? Что-то не то, профессор. Кая? Телегезне күрсәтеп. Э, бүгенгә әле үлмисез икән. Нәрсә? Сез агарганыгыз, профессор. Аңлашылды. Димәк, сездә хроническая вегетососудистая плоскостопие. Миндәме? Синдә? Әйе, әнә бит күренеп тора, колагыгызның яфрагы кызарган. Причем да колак? Как это причем? Чөнки, профессор, сезнең баш миегезнең уң як полушариегызда ретроцеребральный геморрой. Әйе. Сездә баштамы? Юк инде. Башта булган Зигмунд белән Фрейд, әйме? Менә алар бергә очрашкач исбатлаганнар. Кешенең башындагы ярымшар эшләмәгәнгә башка ярымшарга чыга. Аңлашылдымы, профессор? Ну, сез борчылмагыз. Әле ансы иң куркынычы түгел. Мин монда, профессор. Ә менә иң куркынычы ул сезнең сакалыгыз. Причем да сакал? Сакалыгызга берни булмаган, әнә. Мыегыгыз купкан. Кеше купшылы настоящий мыек бит ул. Ә, күрдегезме, кулларыгыз кая үрелә? Димәк, Гиппократ теориясенә таянсак, сезнең сул як полушариегызда да геморрой. Сез нәрсә? Но мин сезне аңлыйм, профессор, еще бы. Аягыгызда ике плоскостопие, башыгызда тавык күкәе хәтле ике геморрой. Ләкин ансы да әле иң куркынычы түгел. Ә менә сезнең краниовертебральный переходыгызның базальный ядро ялкынсыну нәтиҗәсендә кистозный арахноид килеп чыккан, профессор. Беләме бу? Анысы нинди чир тагы? Ну, естественно, профессор, геморрой. Геморрой. Ну, геморрой булгач, үзегез беләсез инде, аденома килеп чыга. Аденома ул простация, кастрация һәм инде операция. Ләкин сезне әле коткарырга була. Менә хәзер мин зачеткага 5 даруга рецепт язам. Күпме чир бар икән? Матур. Менә монда кул куегыз. Давай. От менә монда, профессор, бишле янда. Давай, давай. От, геморрой дип язмагыз инде, профессор. Молодец. Ярар. Беләме бу? Син кемнеке укыйсың? Проктолог. Син мозгопроктолог. А как же, профессор? Ярар, хушыгыз. Ой, настоящий доктор. Бу нинди кем булды соң бу? Үләм хәзер. I'm Mr. Lonely. I have no Мөмкинме, профессор? Син кем? Котбетдинов? Әллә күземә күренә инде. Монда что-то мин кот белә бетте генә күрәм. Менә бит профессор Беткотдинов дип бутап язгансыз. Ха, син Беткотдинов түгел, син Котбетдинов. Әйе. А, туктале, Котбетдинов. Син бит миңа кичә килергә тиешсең. Анысы шулай иде дә, тик менә кинәт һава торышы үзгәрде. Причем да һава торышы? Ну менә җил институт ягына искән булса, бәлки килер идем дә. Тик ул кинәт төньяк көнчыгыштан исеп, мине пивнушкага итеп очырды. Ну, шуннан соң килергә. Килергә исәп бар әзерләнгән идем дә, тик менә исергәнмен. Син әле шулай эчеп тә йөрисең менә исереп? Мин үз теләк белән түгел бит, профессор. Җилдә теге противовес булсын дип бер кружка пиво эчкән идем. Соң, Котбетдинов, шуннан соң килергә. А? Ул эчемдәге пиво чайкалып, мине тегендә монда йөртә башлады, профессор. Тора, тукта, балакаем. Тор әле, тор, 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 тор. Соң син физика укымадыңмыни? Укыдым. Чайпалмасын өчен сосудны тутырырга кирәк ие. Тутырам дип кереп тагын бер кружка пиво эчтем, профессор. Ну, шуннан соң килергә. Анда ике исерек амбал мине күреп, кара нинди әйбәт кипкән шихон дип, мине бөгә башладылар менә болай. Шап-шып өстәлгә суктылар. Аннары бу шыркылчык дип атып бәрделәр. Чак котылдым, профессор. Ну, кылчыкны дөрес әйткәннәр инде. Әйдә, утыр. Окунь. На, тыңла минем пульсны. Бүген бик әйбәт түгелдер ул. Әстәгъфирулла. Эндоскоп авызыңнан күреп тора бит. Колак тишек мәллә синең? Профессор, бу әйберегез кеше телне кыса. Сөйләшеп булмый. Ой, нинди студентлар китте бу, а? Мә. Нәрсә бу? Чирле, чирле. Шулаймы? Башта нәрсәсен карыйсың? Полисын карыйм. Нинди полис? Пульсын карарга кирәк. Йөрәге туктаган аның, үлгән. Нишләтәсең? Күмәм. Үлгәч, йөрәге туктагач, проблема юк. Коткарырга кирәк аны, булышырга кирәк моңа, булышырга. Терелтеп була бит әле, булышырга кирәк. Булышырга кирәкмени? Э, хәзер без аңа ярдәм итәбез. Кай әле? Кил әле. Каршы килгән була. Ычкындыңмы әллә? Нишләтәсең аны? Булышам. Мин бит сиңа үтерергә булыш димим, терелтергә кирәк. Искусственный дыхание, рот в рот. Рот в рот? Да. Ну, профессор, кеше үлә дип хәзер барысы белән рот в рот үбешә башласак. Кругом грипп, микроблар эләгә. Соң, бу кемнеңдер якыны, кадерле кеше үлеп ята. Нишләтергә кирәк? Врачлар чакыртырга кирәк, үлә бит. Соң син үзең врач, ахмак! Син врач! Мин врач буламмыни әле? Охо! Димәк, врач булам да? Охо! Врач! Моны халык белсә. Да. Котбетдинов. Да. Кеше чирләгәч, уколны кайда кадыйлар? Больницта. Ә синең кайсыңа кадыйлар? Миңа кадый алмыйлар, мин сыр сөяк. Ә! Профессор, мин уколдан куркам. Ой, нинди студентлар китте. Нишләргә бу хәтле зур зур шприц белән? Нәрсә бу, профессор? Күрмисеңмени, космодром. Моңа ахырысы искусственный дыхание ясаганнар. Эзе калган. Искусственный дыхание түгел, тренажер бу. Синең кебек аңгыра студентларга кайда кадарга өйрәткән. Э. Күрсен өчен, давай. Профессор, бу пациентның арт ягы бик кече күренә. Күзең күрмиме әллә соң сиңа монда достаточно бит инде. Нормально, э? Ә менә сезнеке. Эй! Әйбәт! Чыктың бала! Кая әле, профессор? Нурка, кадар шунда! Прививка ясыйк! Эй, тукта! Кая әле? Тукта! Ярдәм итегез! Профессор, тукта! Тукта!